Şerkedегі şenişke. Әлбәттә, аның эпиграфы да бар. Мансуров, закадычный друг, надень венок терновый. Александр Сергеевич Пушкин. Сәләмеңне алдым әлмисақтан, ничә еллар, ничә яздансың, Аллаһыдан узып, әулиядай, язмышыма үстәп язғансың. Фәрештәләр шигъри фатихамны пышылдаган миңа бишектә, алмашынган төсле адашларым елагандыр шул чак биш йортта. Шигъриятләр сыя шәригатькә, тотыйк диеп шушы бер динне, шәрәфәтле хәям шәрәбенә имезлеген манып бирдеңме? Вәсвәсәгә салды вахиләрең, мин дә Раббыбызның бер колы, тыгылгансың минем тәкъдиремә, башланмаган гасыр аркылы. Китабыңны кат-кат актарганда, үз-үземә әллә фал ачтым, ырымланган битләр арасында гүл чәчәген күрдем барнасының. Тамгаланган серле тақиядай, агып төшкән күпме җәй аша. Язмышыма үзем җайлашаммы, әллә язмыш миңа җайлаша? Исемеңне атап искәрткәнсең, хәбәр биргән кебек гаиптән. Шәнечкеле ташның сөенчесе, туташ газап, туташ гам икән. Карулашмыйм хөкем карарыңа, туеп яшим аның бар ямен, шәркәмдәге һәрбер шәнечкене йөрәгемә күмеп барамын. Исемемне укып исәйгәнмен, рәхмәт инде сиңа, җан достым. Әлмисақтан килгән сәламемне чынга алып, әллә ялгыштым.